Білім һәр қорқынышны жеңе, ди халық мәкале. Демәк, күбрәк укыган, күбрәк білім алган сайын, алда очраган киртәләрне жеңеп булачак дигән сүз. Бүгенге уеныбызда да сынауларга бирешми торган укучылар көч сынаша. Алар алган белемнәре белән һәр куркынычны җиңәргә әзер. Бүгенге куркынычны да җиңеп чыгарлармы? Алар кемнәр алар? Зәринә һәм Альмира. Сәлам кызлар. Сәламсыз. Үзегез белән таныштырыгыз инде. Альмира, синнән башлыйбыз, яме? Минем исемем Зиядинова Альмира. Мин Казан шәһәрендәге КФУ кашындагы 2-нче татар гимназиясендә укыйм. 6-нчы сыйныфка күчермен. Мин бию түгәрәгенә йөрим инде 5 ел. Минем иң яраткан дәресләрем ул татар теле һәм рус теле. Әйтергә кирәк, син безнең уенда иң яшь катнашучы булдың. Әйе? Әйе. Менә бит. Ләкин син бик яхшы катнашучы, бик көчле уенчы. Шуңа күрә Зәринәгә куркырга җирлек бар. Әйдә, синең белән таныш. Исемем Зәринә. Мин 121-нче лицейда белем алам. 8-нче класска күчәм. Мин тимер аякта шуам. Яркан дәресләрем алгебра, рус теле. Менә бит ничә икән. Зәринә белән без инде яхшы таныш. Ул үзен бик яхшы укучы буларак күрсәтте. Ә бүген кайсыгыз куркынычны һәм инде киртәләрне җиңеп чыгар икән? Вакыт күрсәтер. Башлыйбызмы, кызлар? Әйе. Уеныбызны әйдәгез, башлыйбыз. Беренче тур үзгәрешсез калды. Кагыйдәләрне искә төшереп узам. Сезгә 3 сорау яңгыраячак. Җавап вариантлары бирелгән. Һәр дөрес җавабыгыз өчен балларны үзегез куясыз. Һәм дөрес җавап булса, балл сезнең исәбегезгә була. Юк икән дә балл гомуми исәптән алына. Килештекме? Беренче сорауга күчәбез. Алмашлыклар төркемчәсен билгеләгез. Алмашлыклар безнең татар теле. Татар теле дәресен искә төшердек. Сорауны кабатлыйм. Алмашлыкларның төркемчәсен билгеләгез. Менә түбәндәге алмашлыклар. Һәр кем, һәр кайсы, һәммә, бөтен, үз, барлык. Димәк, аларның төркемчәләрен тәкъдим иткәнче, җавап вариантларын, балларны куябыз. Беренче булып Зәринә, син җавап бирәсең, ничә балл куясың? 10. Югары балдан башлыйбыз. Нигә әле юк? Мин дә 10 балл куям. Альмира да 10 балл куя. Димәк, җавап вариантлары: билгесезлек алмашлыклары, билгеләү алмашлыклары, күрсәтү алмашлыклары, юклык алмашлыклары. Зәринә, син җавап бирергә әзерме? Минем җавабым билгеләү алмашлыклары. Ярый, җавабыңны кабул иттем, Альмира, син? Мин дә шулай уйлыйм. Ул билгеләү алмашлыклары. Кызлар, бик дөрес саныйсыз. Чыннан да бу сүзләр билгеләү алмашлыклары төркемчәсенә керә. Дәвам итәбез. Икенче сорау. Кырым ханлыгының яшәгән еллары. Альмира, беренче булып син җавап бирәсең? Мин 10 балл куям. Әлбәттә. Мин дә 10 балл куям. Зәринә дә 10 балл. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. 1480-1481 еллар, 1440-1556 еллар, 1440-1783 еллар, 1421-1601 еллар. Димәк, Кырым ханлыгының яшәгән еллары. Альмира? Мин уйлыйм, ул 1440 ел һәм 1780 елга хәтле. 80-нче? 83 елга хәтле. 83 елга хәтле Кырым ханлыгы яшәгән дисез. Әйе. Да, кабул иттем. Зәринә? Мин дә шулай уйлыйм. 1440-1783. Кырым ханлыгы 1440 еллар башында Алтын Урданың Кырым улысы территориясендә Хаҗигәре хан идарә иткәндә оешкан. Дөрес булды монысы. Бу ханлык башка татар дәүләтләренә караганда озынрак гомерле булган һәм бары тик 1783 елда Екатерина II-нең Кырымны яулагач кына яшәүдән туктаган. Әфәрин, дөрес җавап бирдегез. 10 балл игезгә дә. Өченче соравыбызга күчәбез. Төньяк Боз океанындагы утрау, Антарктидадагы тигезлек, Чукоткадагы борын аның исеме белән аталган. Зәринә, ничә балл куясың? 10 балл. Мин дә 10 балл куям. 10 балл куя. Җавап вариантлары сезгә бу очракта ярдәм итер дип ышанып калам. Отто Шмидт, Пьер Лаплас, Иммануил Кант, Джеймс Джинс.
Bu географик атамалар Отто Шмидт исемен йөртәләр. Ярый, кабул иттем. Отто Шмидтның кем икәнен беләсең инде син? Әйе. Бөек математик, астроном һәм географ. Мин шулай куйлыйм, ул Отто Шмидт. Отто Юльевич Шмидт Могилев шәһәрендә туган. Ул танылган математик, географ, астроном, дөрес әйттегез аны, һәм ул Төньяк полюс беренче йөзмә фәнни станциясын оештыруда катнашкан кеше. Җавабыгыз дөрес булды. Нәкъ менә бу атамаларны исемен Отто Шмидт исеме белән атаганнар. Афәрин, шуның белән без сезнең белән беренче турыбызга йомгак ясыйбыз. 30 балл сезнең кесәгездә хәзерге вакытта. Нәтиҗәләр үзгәрерме? Икенче тур безгә моны ачыкларга ярдәм итер. Дәвам итәбез, икенче турга күчәбез. Икенче турыбызда без бүген сезнең белән тезисларны дөресме, юкмы икәнен ачыклаячакбыз. Сезгә башта 6 тезис бирелә. Сез шулар арасыннан берешәрне дөресен сайларга тиеш буласыз. Беренче уенчы сайлаган тезисны икенче уенчы сайларга тиеш түгел. Балаларны үзегезгә үзегез куясыз. Шулай итеп без 3 раунд уйныйбыз. Айдарны аңладыгыз? Димәк, беренче 6 тезисны сезгә тәкъдим итәм. Җирдәге иң зур чүл Африкада урнашкан. Су үсемләр җирдәге иң борынгы үсемлекләр. Мәхәббәт тәүбәсен Сибгат Хаким язган. Лупа иң гади зурайткыч прибор. Бер елда 366 көн. Римга нигез салучыларның варислары үзләрен патрициялар дип атаганнар. Биремне беренче булып Альмира син башкарырсаң, ничә балл куясың? 10 балл. Зарина, син ничә балл? Миндә 10 балл. Кабул иттем. Димәк, әйдәгез җавап бирергә кирәк. Альмира, синнән башлыйбыз. Син беренче булып тезисны сөйлисең. Су үсемнәр җирдәге иң борынгы үсемлекләр. Син моны дөрес тезис дип сөйлисең. Әйе. Яхшы, кабул иттем. Минем җавабым җирдәге иң зур чүл Африкада урнашкан. Иң зур чүл нинди чүл икән беләсеңме? Сахара. Афәрин, икегезнең дә тезисларыгыз бик дөрес. Дәвам итәбез. Бу 2 тезис урынына без тагын 2 тезис өстибез. Аксыл томсык гөмбәне ашарга ярый. Әйләнәнең барлык радиуслары да үзара тигез. Зарина, син беренче ничә балл куясың? 10 балл. Альмира, син ничә балл? 10 балл. Альмира да 10 балл куя. Димәк, Минем җавабым әйләнәнең барлык радиуслары да үзара тигез. үзара тигез дип саныйсың. Кабул иттем. Альмира, Римга нигез салучыларның варислары үзләрен патрициялар дип атаган. патрициялар. Яхшы, кабул иттем. Икегезнең дә тезислары дөрес. Улар балл икегезгә дә афәрин, бик яхшы барасыз. Сез әйткән 2 тезисны без алабыз һәм алар урынына тагын 2 тезисны истибез. 12нче гасыр уртасында Русь 15 мөстәкыйль князьлеккә һәм җиргә таркала. Россия паспорты 12 яшь тулгач бирелә. Бу тезисларның кайсысы дөрес? Беренче булып Альмира, син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 10 балл. 10 балл куябыз. Сезгә Унда Зарина да 10 балл куя. Киттек. Лупа иң гади зурайткыч прибор. минем җавабым мәхәббәт тәүбәсе Сибгат Хаким язган. Юк шул. Занча каршы Сибгат Хаким мәхәббәт тәүбәсен язма, аны Хади Такташ язган. Син ялгыштың. Менә Лупа иң зурайткыч, иң гади зурайткыч прибор дигәнне тезис дөрес. Югалту, бераз гына югалту булса да, икенче турыбыз шуның белән тәмам. Зарина, кәефең төштеме? Юк. Икенче турда да без сиңа уңышлар телибез. Дәвам итәбез. Өченче турга күчәбез. Өченче турыбыз безнең Фатих Кәримнең иҗатына багышланган. Бүген сезгә аның 2 шигыре тәкъдим ителгән. Аның беренчесе Ватаным өчен дип атала, икенчесе Ант шигыре. Дөресрәге, бу шигырьләрдән өзекләр бирелгән һәм кайбер сүзләре төшеп калган. Сезгә төшеп калган сүзләрне әйтергә кирәк булачак. Зарина, беренче булып син шигырен тәкъдим итәчәксең. Сиңа Фатих Кәримнең Ант шигыренә өзек бирелгән. Юлбасарлар топты җиребезне,
Ватан сугышына мин китәм. Менә балам, син әнкәсе аның, балабызны тотып ант итәм. Синең өчен шушы балам өчен, нәсел өчен, туган ил өчен мылтык тотып баскан җирменнән бер адым да артка җикенмәм. Ой, җикенмәм. Җигенмән. Юк, җигенмәм түгелше. Кызганыч. Ничек сул? Үч сүзне син дөрес әйттең. Соңгы сүз җигенмәм ту шигенмәм. Дәвам итәбез. Киләсе шигырьне безгә Альмира тәкъдим итәчәк. Аңа Фатих Кәримнең Ватаным өчен шигыреннән өзеп бирелде. Бәлки, бу хат соңгы хатым булыр. Иң дәһшәтле утка керәмен. Шулай була калса, да. Җавап юк. Дәвам итәбез. Бүген соңгы тапкыр күрәмен. Мин сугышка керсәм, дошманымның йөрәгенә төзәп атамын. Үзем үлсәм, балаларым кала. Минем гомрем булып ватаным. Син әйтә алмаган сүз кояшны да. Автор кояшны да күрә алмаганны үкенә. Шуңа күрә бу сүзне син әйтә алмадың. Өч сүзне дөрес атадың. 3 бал сиңа куябыз. Шулай итеп, бу турда сез икегез дә 3 бал тупладыгыз. Кыенрак булды ахрысы. Әйе. Димәк, Фатих Кәримнең шигырьләре сезнең өчен алай ук яхшы таныш түгел. Өегезгә кайткач, кат бу шигырьләрне укырга киңәш итәм, чөнки тормышта аларның кирәге чыгуы мөмкин. Дәвам итәбез. 4нче турга күчәбез. Дүртенче турыбыз безнең хәзер үзгә. Икенче этапта без җиңеп баручы уенчыга, балары күбрәк булган уенчыга теманы сайлау мөмкинлеген тәкъдим итәбез. Бүгенге темалар күлләр, Муса Җәлил иҗаты, Алтын Урда һәм фразеологизмнар. Альмира, син безнең алдарак барасың, шуңа күрә син беренче булып теманы сайлыйсың. Мин Муса Җәлил иҗатын сайлыйм. Муса Җәлил иҗатына тукталырбыз синең белән, Зәринә син. Мин фразеологизмнарны. Яхшы, темалар сайланды. Уеныбызны башлыйбыз. Альмира, синең белән. Альмира, безнең 4нче турда Муса Җәлил иҗатына тукталырга булды. Ни өчен бу теманы сайладың? Минемчә, ул берәр ничек җиңелрәк була дип уйлыйм. Таныш дисең. Әйе, танышрак. Яхшы, мин сиңа хәзер 4 сорау яңгыратам. Һәр сорауга 4 җавап варианты. Сиңа инде дөресен сөйләргә кирәк булачак. Җавабың дөрес икән, без сиңа 5 бал куябыз ди. Барлыгы бу турда 20 бал эшләп була. Яме? Син әзерме? Башлыйбыз. Муса Җәлил ничә яшендә беренче шигырен язган? Җавап вариантлары 13, 16, 9, 18. Муса Җәлил иң беренче әсәрен 13 яшьтә язган. 13 яшендә. Син хәзер ничә яшь? 12, 11. 11 яшь. Син шигырь язып караган булдымы? Бер тапкыр. Булып чыктымсың? Әйе. Менә бит син 11 яшендә шигырь язып карагансың. Муса 11 яшьләрендә дә шигырь язып карый. Ләкин алар югала. Матбугатта иң беренче булып 13 яшендә язылган Бәхет шигыре басыла. Шуңа күрә 13 яшендә беренче шигырен язган дип исәплибез. Яме? Син дөрес җавап бирдең. Хәзер икенче сорауга күчәбез. Кайсы операларның либреттоларын Муса Җәлил язган? Тукай, беренче Факел, икенче вариант Алтын чәч Илдар, өченче вариант Сания эшче, 4нче вариант Зөлхәбирә Кашкын. Икесе дә дөрес булырга тиеш, яме? Алтын чәч һәм Илдар. Алтын чәч һәм Илдар операларына либреттоны Муса Җәлил язган дисең инде син. Әйе. Кашкын, сиңа беренче турында да әйтмим. Кашкын яисә алтын чәч. Ләкин син дөрес җавап бирдең башыңның бутам, чыннан да Алтын чәч белән Илдарны либреттосын Муса Җәлил язган. Дәвам итәбез 3нче сорау. Муса Җәлилнең төрмәдә язылган шигырьләр җыентыгы ничек атала? Бик җиңел сорау. Җавап вариантлары: Моабит дәфтәрләре, Кечкенә дусларга, Барабыз, Иптәшкә. Муса Җәлилнең төрмәдә язган шигырьләр җыентыгы Моабит дәфтәре дип атала.
Муса Җәлил үлем җәзасы көтеп торганда да туган илгә, халыкка тирән мәхәббәт белән сугарылган, фашистларга көчле нәфрәтен белдергән шигырьләр язып, аларны үзе ясаган кечкенә дәфтәрләргә теркәп бара. Җәлилнең әсирлектә язган шигырьләре бөтен дөньяга билгеле. Татарстанга аның 2 дәфтәре кайта, аларны бөтен дөньяда Моабит дәфтәрләре дигән исем белән беләләр. Афәрин дә җавап бирдең, һәм соңгы сорауыбыз: кайсы шигырь Муса Җәлилнеке түгел? Димәк, артык җавап сөйләйбез. 4 җавап варианты: бакчашы, карак песи, тәүфыйклы песи, кашык. Тәүфыйклы песи. Тәүфыйклы песи Муса Җәлилнеке түгел дисең син. Дөрес. Дөрес. Әйе. Бакчашы, карак песи һәм кашык шигырьләр Муса Җәлилнеке, ә менә тәүфыйклы песи Муса Җәлилнеке түгел. Афәрин. Син безнең 4-нче турдан 20 балл топладың һәм автомат рәвештә 3-нче этапка чакырабыз сине. Рәхмәт. Зәринә. Хәлләрең ничек? Әйбәт. Син әзермесең? Әйе. Син безнең фразеологизмна темасын сөйләдең, кыен дип уйлабызсың? Юк, бераз гына. Ләкин син кыенлыктан курыкмыйсың. Юк. Чыннан да тапшыру башына куркынычларны җиңә иң белемле укучылар дигән идек. Син куркынычларны, киртәләрне җиңәргә таба барасың. Син халкың шунда ахрысы. Файдыр. Яхшы, әйдәгез, озакка сузмыйбыз, башлыйбыз. Беренче сорау. Фразеологик әйтелмәләр. Димәк, алар нәрсәне аңлата, нәрсә була. Димәк, җавап вариантлары кайсысы дөреслеккә туры килә? Төрле мәгънәне белдерә һәм бер җөмлә кисәге була, яки бер мәгънәне аңлата һәм төрле җөмлә кисәге була. Өченче төрле вариант: бер генә сүздән төзеләләр. Бер генә сүздән төзеләләр. Дүртенче вариант: бер мәгънәне аңлаталар һәм бер җөмлә кисәге булалар. Фразеолог әйтемнәр минемчә бер мәгънәне аңлаталар һәм җөмләдә бер кисәкчеләр булалар. Җөмлә кисәге, бер җөмлә кисәге була. Яхшы, дөрес җавап бирдең. 5 балл синең дә. Икенче сорау. Кайсы очракта кәкре каенга тирәтте диләр? Җавап вариантлары: алдаганда, тиз эшләгәндә, ярдәм иткәндә, үч алганда. Алдаганда кәкре каенга терәттеләр диләр. Менә кәкре каенга терәтеп итте диләр. Алдаганда чыннан да дөрес булды бу. Дәвам итәбез. Фразеологизмнар ирекле сүз тезмәләрдән ничек аерыла? Җавап вариантлары: бер бөтен мәгънә аңлаталар. Икенче вариант: җөмләнең бер кисәге булалар. Бер сүз белән әйтеләләр. Кимендә 2 сүздән торалар. Минем җавабым: фразеологизмнар кимендә 2 сүздән тора. Ирекле сүз тезмәләрдән шулай аерыла дип саныйсың. Әйе. Кызганыч. Фразеологизмнар бер сүз белән әйтеләләр. Шуның белән алар 2 ирекле сүз тезмәләрдән аерылып тора. Кай вакытта фразеологизмнар төрле телләрдә бер үк мәгънә белдерәләр, ләкин составлары буенча бер-берсенә туры килмиләр. Алар ничек атала? Диалекталь сүзләр, сүз тезмәләр, идиомалар, неологизмнар. Мин идиомалар дип уйлыйм. Дөрес сөйләсәң, чыннан да бу фразеологизмнар идиомалар дип атала. Афәрин, син безнең 15 балл топладың 4-нче турда. Инде нәтиҗәләреңне соңрак белербез. Кызлар, уен бик күңелле булды. Сез бик тырыштыгыз. Инде киләчәктә дә сезгә зурдан-зур уңышлар телим. Укыгыз һәм тагын бер кат укыгыз. Кызыксыныгыз, төрле әйберләр белән, төрле фәннәр белән, олимпиадаларда, бәйгеләрдә катнашыгыз. Бу сезгә тормышта бик кирәк булачак. Мин сезгә уңышлар телим. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бу тапшыруны мин бик яратам, карарга һәм анда катнашырга. Аеруча миңа икенче тур бик ошады, чөнки анда кызык һәм кайбер сораулар бик катлаулы булды. Бу беренче турга караганда бик кызык иде. Әзрәк сораулар авыррак иде. Бәлки миңа бу авыррак булу бик ошады.